милләттәшләр. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Япониядән килгән милләттәшләребез Әхмәт һәм Динә Вәлиевләр. Хәерле көн, хәерле кич, хәерле иртә дип дәшик безне, чөнки төрле вакытта кереп интернет телевидениедән карый алалар. Безнең инде Япония сәгате белән хәерле кич дип әйтсәк, Казан вакыты белән хәерле көн була барыбызга да. Һәр вакыттагыча. Менә сөйләшүне башлап китик әле. Сез бит инде 8 ел Япониядә яшәсәгез дә, чыгышыгыз белән Башкортстан якларыннан Япониягә ничек барып чыктыгыз? Япониягә Япон хөкүмәтенең стипендиясын алып, менә шулай итеп яулап, шулай итеп килеп чыгуым булды. Иң башта 2 җыллы студент-стажер дигән программалары бар, шулар белән килеп чыктык, анда дәвам итеп, яңадан инде мин эшкә урнашырга булдым. Һәм шулай итеп анда калдык Япониядә. Гаиләне анда киткәч курдыгызмы, монда кайтып гаилә курдыгызмы? Гаиләне инде мин иң башта киткәнче дә уйлаган идем гаилә корырга дип. Хәзер инде анда барып җиткәч, мәйтәм, хатынны да анда китердем инде. Менә шулай итеп китердек һәм үзебез дә менә бергәләшеп 7 ел инде 7 елдан артык торабыз бергәләшеп. 2 балагыз да Япониядә тудымы? 2 балабыз да Япониядә туды. Исемнәре ничек әле? Исеме кызыбызның исеме Нәвә, бәләкәйнең улыбызның исеме Әнәс. Динә, менә син дә бит инде Япониягә барып чыккансың. Ияләнү авыр булмадымы? Юк, ирем булса, нәрсә. Икегез бергә булганда җиңелрәк. Татарлар бармы Япониядә? Аралашасызмы? Нинди эшләр башкарасыз? Татарлар күбесенчә инде хәзер анда әбиләр, бабайлар гына калган. Анда булган туганнары, кимесе сугыштан соң туган татарлар, алар инде кимесе күчеп киткәннәр, кимесе Төркия, Австралия, Америка, Кушма Штатларына күчеп киткәннәр. Кайберләре инде бөтенләй ассимиляция булып, инде японлашканнар дип әйтергә була. Электән анда татар мәктәбе дә булган. Татар мәктәбендә шактый гына кешеләр байтак кына укытканнар. Жаңадан инде теге 2 мәктәп булды. 2 мәктәп булган, жаңадан инде балалар әзәйгәч дип мәктәпне туктатканнар. Ләкин хәзер әйтәләр, бер дә туктатмасак бик яхшы булыр иде дәвам итсәк дип. Менә мин беләм, Сан-Францискода яшәйбез Иркия Сафа, Даяна Бусафа, алар шушы Токиодагы татар мәктәбендә укыган безнең милләттәшләребез. Шулай. Без алар белән аралашып торабыз. Алла бирсә, сезнең белән дә шушы дуслык күперләре ныгыр дигән өметтәбез. Без алар белән менә былтыр алар килделәр мәчетнең 75 еллыгына. Менә бу елны да үзе президентыбыз килүенә алар да килгәннәр иде, шулай итеп бик матур итеп үтте инде менә шулай итеп очрашуларыбыз. Менә март аенда безнең Татарстан президенты Япониядә булды һәм татарлар белән очрашкан вакытны әлеге очрашуны сез оештырдыгыз. Менә татарларны бергә туплый алдыгызмы? Менә шул тырыштык инде, күпмесен туплай алдык, барсын да инде җыярга тырышык. Кимсе шул әби-бабайларыбызны, ата-бабаларыбызны җыйдык, кем яшьләрне табып, шулай итеп Facebook аралашып, ВКонтакте, менә бөтен социаль сетләр аша бөтенсен җыярга тырыштык. Килмәсәләр дә таптык аларны. Менә сезнең Казанга килүегезнең максаты нидән гыйбрәт? Сез бит инде Уфага кайткан, Башкортстанга кайткан, хәзер Казанга килүегез. Казанга беренче килүме? Казанга минем беренче килүем түгел, эш буенча да килгәнем булды. Ул былтыр да килдем, менә бу елны да хәзер мин бер 3-4 мәртәбә килгәнмендер инде. Динә, синеке? Мин беренче мәртәбә килдем. Шадымы Казан? Бигрәк нык-шады, бигрәк матур. Биналар бигрәк матур. Татарча сөйләшәләр. Таксида да татарча сөйләшәләр. Менә Аллага шөкер, хәзер Казан матурайды, яңгырды. Иске Казан яңгырды безнең хәзер, Аллага шөкер менә. Аның кичә дә әзгенә шушы кич кырын әйләнеп чыктык без аларны. Бигрәк шады, бигрәк матур булды. Менә мин аңлавымча сезнең максатыгыз Япониядә яшәгән татарларны берләштерү, аралаштыру өчен җәмгыять төзүсегез килә. Шулай. Без дә менә үзебез һәм мондагы тарих университеты, тарих институтында онда күрештек без. Яңадан хәзер исемләре буенча әйтим, Ебадинов Марат Мингалиевич белән без күрештек. Яңадан да президентның аппаратыннан Хабибуллин Эдуард Илтизарович белән күрештек. Һәм менә бүгенге дә күрешүбез, мондагы килүбез максатыбыз менә шулай итеп үгет насихат алып, бөтен дөнья татар конгрессында булып, бөтен дөнья татарлар конгрессында булып, ничегрәк җәмгыятьне оештырырга кирәк, нинди нәрсәләр, чөнки бу әлеге дә безнең тәүге адымларыбыз дип әйтергә була. Шулай итеп тырышып карыйбыз. Тырышып карыйбыз гына түгел, эшлибез без анда дип өметләнәбез. Япониядә озак тукталырга уйлыйсызмы? Яисә кире кайтырга җыенасызмы? Кире кайтырга безнең әле исәбебез юк дип әйтергә була. Чөнки эшебез бар, балалар үсәләр, аларны үстерәбез. Менә шулай итеп дусларыбыз, танышларыбыз бөтен анда инде. Кызыгыз мәктәпкә китте дидегез, Ул хәзер ничә яшь аңа?
Менә аңа 6 яшь тула. Ул нинди мәктәптә укыячак? Ул япон телендә укыячакмы? Ул инглиз телендә һәм инглиз теле, япон теле укыначак, бөтенсе дә бергә. Татарча да хәзер Менә хәзер татарча сөйләшәбез. Инде ханым белән шулай итеп аралашырга булдык. Мин әткәй кеше булып аның белән татарча сөйләшәм. Әнкәсе аның белән урыс телендә сөйләшә. Бөтен телләрне белсен өчен. Әйе, бөтен телләрне белсен, чөнки андагы хәзерге дә менә яшәүче татарлар, электән килгән татарлар бөтенесе дә шушы бер 4-5 телдән кем белмиләр. Бөтенесе менә төрекчә дә беләләр, японча да беләләр, инглизчә дә, французча да бөтенесен беләләр. Япониядә менә бит инде барып күрмәгән кеше өчен бик җирәк 10 сәгать очарга кирәк әле Японияны күрү өчен. Безнең күз алдында инде ул теге аларның эшләгән әйберләре сыйфатлы икәнен белеп кулланып караган кеше буларак әйтәләр без инде анда барса тәртиптә сыйфатлы эшлиләр. Шәһәрләре дә шундый матурдыр инде, тәртип ягы да әйбәттер инде, чисталык та яхшыдыр инде дигән. Анда яшәгән кеше буларак ничек әйтәләрсез? Һәм әйе, бөтенсе шул тиклем эшсез булса да әйберләр, алар бик сыйфатлы эшлиләр аларны. Һәм бөтенче чиста, пак, менә шулай итеп чисталыкны тоталар. Һәм шуны да эшләргә, бөтен милләт аны тота. Шуны да эшләргә кирәк. Теге төнге сәгать 2-3-тә кайтучы кешеләр булса да, шул ук яшь кенә кызлар булса да, алар беркемгә бернәрсә дә тими аларга. Ә менә башка милләтләргә мөнәсәбәт ничек? Татарларга сез бит татар икәнегез билгеле. Милләтне яшереп булмый, яраталармы татарларны? Татарларга японнарның бик зур хөрмәтләре бар. Чөнки революциядән соң күчеп килүләре белән бергә алар бик тату яшәгәннәр, андагы японнар белән бик тату яшәй алганнар. Һәм япон милләте дә, япон хөкүмәте дә аларга юкка гына шулай итеп ачыкка гына бер виза бирмәгән, 100 еллык виза биргәннәр барсына да. Чөнки сез бер төрле авырлык китермәдегез, бер төрле проблемалар китермәдегез. Бер нинди дә сездән дә, бездән дә сезгә бер төрле шикаятьләр килмәде. Аның өчен бик хөрмәт итәләр. Ансы бик безнең өчен бик зур ярдәм дип әйтергә була. Без дә киләчәктә менә шуны дәвам итәргә тырышабыз. Сез изгешкә алынгансыз. Бу башлангыч кына булып калмасын, дәвамлы булсын. Уңышлар сезгә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Бөтен дөнья татар конгрессына килеп шундый элемтәләрне аңлату өчен килгәнегез өчен рәхмәт. Сезгә дә зур рәхмәт. Гел шулай аралашып яшәргә язсын. Инде әңгәмәбезне йомгаклап, менә татарларга, дөнья буйлап сибелгән татарларга нәрсә дип әйтергә теләр идегез? Без барыбыз бердән булайык дип әйтәсебез килә. Без кайда булсак та, ничек булсак та, бер төрле аерма, һәр төрле теге кайда үссәк тә дип әйтсәк, һәрберебез бердән булайык. Телебезне онытмайык. Телебез, тарихыбыз, балаларыбызны татар теленә өйрәтик, бергәләшик булыйк, бердән булайык. Бердән булайык. Менә шунысы иң мөһиме. Амин, шулай булсын. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Япониядән килгән милләттәшләребез Әхмәт һәм Динә Вәлиевләр булды. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт.